Xayrlı kеш. Соңғы еллар статистикасына күз салсақ, Татарстан Республикасында юл хәләкәтләре саны кими. Бу тизлек режимын көйләү, юлларны тәртиптә тоту һәм башка чаралар нәтиҗәсе билгеле. Әмма юл хәләкәтләрендә үлүчеләр саны арта бара. Шул сәбәпле, никадәр генә тырышсак та, юлда йөрү куркынычсызлыгы тиешле дәрәҗәдә дип тынычлана алмыйбыз әлегә. Шул ук вакытта өстәмә чикләүләр булган региональ юлларда чыннан да тыныч, куркыныч хәләкәтләрнең күпчелеге федераль трассаларда булып тора. Анда да ярамаган җирдә каршы як юлга чыгу нәтиҗәсендә килеп чыккан фаҗигаләр күпчелек. Юлда йөрүчеләрнең ваемсызлыгы нәтиҗәсеме бу? Һәм юлларыбызны чикләүләр кертеп кенә тыныч тоту мөмкинме? Студиябыз кунаклары белән шул хакта сөйләшербез. Хәерле кич, хөрмәтле кунаклар. Тапшыру дәвамында сез үз фикерегезне төймәләргә басып та җиткерә аласыз. Зәңгәр килешү, кызыл килешмә билгесе. Шуннан да менә статистикага күз салсак, безнең ДТПларның саны кими, әмма үлүчеләр саны арта дип әйтәләр. Бу дөрес санармы? 2022 елның 9 айы эчендә Казан шәһәрендә юлларында 1032 юл хәлакәте теркәлгән. Алардан 27 кеше хәлак булды һәм 1194 кеше төрле дәрәҗәдәге тән җәрәхәтләре алды. Узган ел белән чагыштырганда юл хәлакәтләрендә җәрәхәтләр алучылар саны 5-8%-ка кимеде, үлүчеләр саны 2 кешегә артты. Моның сәбәпләрендә иң элек кунакларыбыз белән ачыклык, аннары инде кабат статистик мәгълүматларга әйләнеп кайтырбыз. Марат, синеңчә, ни өчен безнең юлда үлүчеләр саны арта? Менә син нинди сәбәпләрен күрәсең? Хәерле кич, исәнмесез. Инде үлү буенча безнең юллар яхшырды дисәм инде теге кеше килер, әмма дә ләкин ул шулай тизлек арта, шулай ук бөтенесе дә чаба башлый машиналарның безнең әйтик инде элекеге ВАЗ машиналарында 100 чакрымга кешегә бастырса, хәзер 150-160 белән бастырып була, иномаркаларны 180-200-гә дә бастырган кеше кудырып җиргән кешеләр бар, шуңа күрә аның җәрәхәте дә күбрәк чыга. Бер караганда тизлек, икенче караганда тагын безнең игътибарсызлыгыбыз дип уйлыйм. Чөнки менә үземдә кайсы вакытта тырышам инде үземне әзрәк кулда тотырга, әмма дә ләкин менә телефон безнең хәзер бүгенге көндә язмышта дигәндәй biz һаман сайын карыйбыз, картинка, нимә кем җибәрә, анда һаман сайын игътибарны чит җиргә шул күзне җимеп алганчы каршыда. Чөнки светофорда басып торганда күңелсез бит, нәрсәдер карап алырга. Менә үзегез дә карап, бөтенесенә карый аласыз, бөтенесе юлда барганда, бекедә булса, бөтенесе дә кулында телефон. Трассада да шулай ук язалар, язышалар, язышу инде ул бик каты нитәйне, андай үзелешен кертә дип әйтәбез инде. Китергә может анда. Монда федераль трассалар турында да сүз булды. Нәкъ менә региональ юлларда түгел, ә федераль трассаларда бигрәк тә үлем очраклары күп дип әйтәләр. Безнең белән Skype элемтәсендә федераль трассаларны күп таптаучы Назим Галимов, дальнобойщик дип әйтик инде, блогер, танылган блогер. Назим, хәерле кичләр. Хәерле кичләр. Федераль трассага юл хәрәкәтләренә килгәндә, нәтиҗә әйтеп килә. Менә юл хәрәкәтләре була битендә ничә стадиягә бүләргә булыр микән аны дөресен әйткәндә бар бәләкәй генә ДТПлар, бар бик теге аяныш ахыры тәмамланган ДТПлар инде. Үлем белән анда һәм инде берничә машина бәрелешеп бик зур кайгы югалтуларга китерелгән ДТПлар дип әйтик инде, юл хәрәкәте инде. Моның төп сәбәбе дип менә сәбәбен сорау бик шундый яңгырады димме? Сәбәбе нидә булырга мөмкин дип. Иң беренче иттереп мин куярым, юлда йөртүченең юл өслегенә дөрес бәя бирмәвен. Иң беренче ракта шул булыр имында, чөнки безнең бит ел фасыллары дүртәү, яз, кыш, җәй, һәм әлбәттә инде җәй көне безнең юл өслеге бик яхшы хәлдә, ләкин яңгыр явып китсә инде тайга, менә күп кеше шул вакытлардан бик игътибар алып бетерми, аннан соң яз, көз инде бозлавык, кыш көне инде безнең бураннар интектирә. Менә аннан соң күп вакыт шуңа да игътибар итәргә туры килде. Менә буран вакытында
Біздің бетінде юлны чистартушылар шығалар, ләкин алар шығалар боран біткәш, я бітер алдынан. Менә кереклі моментында, кереклі вақытында, күп вақытта юлда менә шу юл чистартушылы машина дип әйтгәндә техникалар бик сирәк күренә. Иеләнгән изек белән килгән машина шу вакытта дөрес бәяләмичә үзенең машинасын тормозга баскачтан эшләячәген инде. Әлбәттә ул китереп баса тормозга, ләкин машинасы китә шуып, я чыгып каршы як полосага, я инде бер дә булмаса туктап өлгерсә дә, безнең бит хәзер күп машиналар русча әйтмешли оборудован ABS белән инде, система инде. Ул нык ярдәм итә туктарга. Мәсәлән, бер машинада бар ABS, икенче машинада ул юк, арттан килә торган. Алдан килгәнен әлбәттә резинасы да бик яхшы хәлдә булырга мөмкин. Шып итеп туктый, арттагысы тормозга баса, бердән алдагысы шуып барган эздән мысы инде тайгалап, тайгалап киткән була бит инде. Шуып Кызым ортына килеп керәне. Һәм инде менә шулай иттереп җыела. Рәхмәт, Назим. Кунакларыбыз санап киткән сәбәпләр ул инде тизлекне арттыру, машинаның мөмкинлеген дөрес бәяләмәү, игътибарсызлык, шул ук телефон. Менә бу сәбәпләр дөрес әйтелдеме? Бәлки тагын өстәмә ниндидер сәбәпләр бардыр? Төп сәбәпләрнең берсе тизлекне арттыру. Тизлек режимының үтәмәгән автомобиль йөртүчеләре даими рәвештә юл һәлакәтләрендә эләгә. Тизлекне арттыру җәяүлеләрне бердерү һәм башка автомобильләргә белән берләштерергә кирәк. Бу сәбәпле 213 һәлакәттә теркәлгән, алардан 15 кеше һәлак булды, 244 җәрәхәтләнде. Шат узу кагыйдәләрен бозу аркасында 210 транспорт һәлакәте теркәлгән, аларда 2 кеше һәлак булды һәм 284 җәрәхәт алды. Алайда иң куркыныч статистика ул тизлекне арттыру аркасында. Алмаз, сезнең фикер буенча тагын нинди сәбәпләр бар? Минемчә без бер мөһим нәрсәне оныттык. Ул да булса автомәктәпләр. Автомәктәпләрдә йөртү яки кагыйдәләр өйрәтү сыйфаты бик түбән бүгенге көндә. Чөнки теге нәрсә дип әйтгәндә, яңа мәктәп автойөртүчеләр, алар теге элеккеге чордагы автойөртүчеләргә караганда, аларның белемнәре дә, теге машина йөртү культурасы да сай. Бу инде бөтен автомәктәпләргә кагылмый, тик күбесе кызганыч ки поток рәвешендә үзенең бер артлы алар туктап. Да. Конвейерга салынган дип әйтегән. Да, конвейерга салынган. Тагын бер сәбәпне әйтмәделәр. Айратсыз шараларга күп йөрүче кеше буларак, юлларда күп йөргән кеше күп вакытта бит йоклап та китә ул. Арыганлык дип әйтегәндә. Менә тагын бер сәбәбе, шуның белән сезнең белән килешәлем. Дөрестән дә әгәр дә кеше беренчедән шул ук юл өстендә булган бөтен факторларны уйлап бетермәсә, шул ук телефон, шул ук башка факторларны тагын берсе булып, менә минем өчен мәсәлән шахтан үзем өчен диме, бер нинди чарадан кайтып барганда, әгәр дә минем җыклыйсы килә икән, мин туктыйм да җыклыйм. Монда бер нинди кофе да булышмый, бер нинди энергетик та булышмый, бер нәрсә булышмый. Иң әйбәте Ятып йоклау белән. Бер 15-20 минут ял итеп алсаң, барыбер бер сәгать ярымга җитә. Әгәр дә сән бик кайтып җитәргә кирәк икән. Элек мәсәлән өйдә мине аңламыйлар иде. Ничек мине мәсәлән шул ук Әлмәттән кайтып җитмәскә 200 генә километр. Ул бит туйманда бер инде мәҗлесенә анда барып җитәргә кирәк, анда 6 сәгать аякта басып торып эшләргә кирәк, аннары тагын 3 сәгать 4 сәгать кайтырга кирәк. Бөтенесе бергә уйлап карасаң, теге авыррак, ләкин соңгы вакытларда аңлый башладылар, теге иң мөһиме исән-сау кайтып җитеп. Шуңа күрә, менә дөрес әйтәсез, җыклыга китү ул минем хәтта үземне беренче этапка тоткан да бар шундый теге нәрсәдә, шундый ситуациядә. Барасың, күзләрең ачык, ләкин шул ук очракта нәрсә булганын аңламыйсың. Аннары уянып китәсең дә сискәнеп тукталып, всё, 15-20 минут минеке. Будильник куеп булса да җыклап алырга кирәк, ансы дөрес. Менә ДТПларда гадәттә нинди җәрәхәтләр алалар, моның турында без рекламадан соң сөйләшербез.